Кешке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Иң яхшы инновацион 50 идея нидән гыйбарәт? Ел башыннан ук без ул 50 инновацион идея программасы буенча заявкаларны җыя башлаганы карызаларны. Президент катнашындагы йомгаклау тантанасында Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Балаларның мәктәптә нәрсә ашавын әти-әниләр күзәтәчәк. Без төрле мәктәпләрдә төрле проблемаларны күрәбез. Киләсе елдан Казан мәктәпләрендә кертеләчәк махсус программа хакында Рания Абдрахманова. Бурдан кала, уттан калмый. Коткарылмады, барсы да янды. Казанның Белинский урамда килеп чыккан янгында күпме кеше зыян күргән. Фатир хуҗалары кайчан үйләренә кайталачак? Барсы турында тулырак Руслан Хсенҗанов. Болоннарда болоннар. Бигрәк тә инде төнлә белән барганда юлга чыгалар. Аксубай районы болоннары кышны ничек кичерә? Бу хакта тулырак Илгиз. Владимир Путин Алабугада оештырылган композит материаллар җитештерүче комплекска уңай бәя бирде. Монда ясалган эшләмәләрне өр-яңа әлегә МС-21 дип аталучы самолетны җыйганда кулланачаклар. Бу турда президентка илнең сәнәгать һәм сәүдә министры Денис Мантуров сөйләде. Хөкүмәт әгъзалары катнашында узган киңәшмәдә Россия президентына әлеге очкычның канатын сынау нәтиҗәләре турында хисап тоттылар. Аны Татарстанда җитештерелгән композит материалларны кулланып җыялар. Татарстан яңа технологияләрне җәлеп итеп кенә тора, хәтта башка төбәкләрдән дә. Менә бүген мәсәлән Казанда Татарстан өчен 50 иң яхшы инновацияле идея дип исемләнгән республика конкурсына йомгакта ясалды. Анда җиңүчеләрне президент Рөстәм Миңнеханов үзе бүләкләде. Алар тәкъдим иткән проектлар безнең республикага нәрсәсе белән кызыклы соң? Тулырак Илдар Сафиуллин. Иң яхшы инновацион 50 идея дип исемләнгән конкурс 16-нчы ел рәттән оештырылып килә. Быел монда 2000-гә якын кеше катнашырга гариза белдергән. Бу елның үзенчәлекләрен исәпкә алып, конкурс тулысынча диярлек онлайн форматта үткән. Бүген нәтиҗәләр ясауга иң алдынгы карашлы белгечләр җыелган. Менә мисал өчен яңа төрле HD принтер. Ул яңача һәм тизрәк итеп эшләргә яңа мөмкинлекләр бирә. Тиз эшләсен, сыйфаты югары, ихтыяҗы зур булсын. Әлеге конкурста катнашучы Илнур Минвәлиев шуны максат иткән. Биналарга эленә торган реклама язуларын шәһәрләрдә тизрәк раслау өчен интернет кушымта уйлап тапкан. Мәсәлән, фирма ачылгач, вывеска кирәк була. Реклама. Да, реклама. Вот. И ул бу программа вот да, бу программа белән эшләла, и ул аңлый нинди вывеска ярый менә бу зданиегә куярга. Илнур кебек 2000 кеше бу конкурста катнашырга теләк белдергән. Татарстаннан тыш Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск, Владивосток һәм башка шәһәрләр бар. Бүген төрле номинацияләрдә 175 җиңүчене атадылар. Аларны Рөстәм Миңнеханов бүләкләде. Поощрение лучших инновационных идей стало для нас хорошей традицией. За 16 лет 2005 года конкурс превратился в одно из значимых республиканских событий, стал важным фактором развития инновационной деятельности и выявления новых технологических решений. Казан Целеш университеты студенты Арсений Кашников начар юллар проблемасын шишәргә теләй. Егет яңа асфальтка икенче шимал кушып, аны ныгытырга тәкъдим итә. Исходя из химических формул, выяснил то, что вторичный асфальт. Химия формулаларынан чыгып, асфальтның нык булачагын ачыкладым. Юл катламы хәзерге белән чагыштырганда 60%-ка ныграк булачак. Аңа пыяла һәм башка әйбер кушарга мөмкин. Лауреатлар 5000-нән 250 мең сумга кадәр акчалата премия алачак. Конкурсның быел приз фонды 14 миллион сум. Коронавирус идеяләрне киметмей, шулай да үзгәрешләр кертә. Инновация өлкәсендәге стратегияларны карыйдырык, республикабызның уңай якларын һәм аның кая күбрәк игътибар, фокус биргән якларын шуларын безнең бу федераль партнерлыкларыбыз белән аларның һәрберсе дә бу үсеш, инновацион үсеш институтларын җитәкчеләре буларак шуңа күрә бик файдалы шундый әңгәмә үтәдер. Ләкин быел бу шушы пандемия чаралары белән булган сәбәпле без ул мероприятияне инде кичектердек.
2020 елга үзебездә бик күп стартапларны җыядыр. Аннан да баш тартырга туры килде. Шуңа күрә тыйнаграк үткәрәбез. Әлеге конкурста тәкъдим ителгән проект авторлары һәм аларның идеяләрне инвесторларда табылырга мөмкин. Ягъни акчалата бүләктән тыш яңа мөмкинлекләр дә ачыла дигән сүз. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Ковид хроникасы белән дәвам итәбез. Татарстанда коронавирустан 3 ир-ат вафат. Аларның берсенә 62 яшь, икесе 70-тән узган. Шулай итеп, үлүчеләр саны 158-гә җиткән. Республикада узган тәүлектә диагноз 92 кешегә куела. 10 кеше хастаханәгә салынган, 82-се өйдә дәвалана. Казанда 62 очрак турында да билгеле. Түбән Камада мәсәлән 8, Ярчаллы һәм Сабада 4 кеше йоктырган. Россиядә соңгы тәүлектә коронавирус диагнозы 28 меңгә якын кешегә куелды. Күпчелеге Мәскәүдә 6730 очрак, Санкт-Петербургта 3774, Мәскәү өлкәсендә исә 1351. Татарстан белән чиктәш Ульян өлкәсендә 290, Чувашиядә 130, Башкортстанда 150 очрак теркәлгән. Татарстанга бу атнада 1000 доза Спутник V вакцинасы кайтарылачак. Ул бөтен клиник сынауларны узып, кулланылышка кирде инде. Коронавируска каршы препаратның беренче партиясе республиканың 20 медицина оешмасына таратылачак. Тик әлегә ул бар кеше өчен дә түгел. Кемнәргә ясарга җыйналар һәм алар нинди мәгълүматны белеп торырга тиеш? Татарстанның баш эпидемиологыннан сорадык. Беренче 1000 доз республиканың 20 медицина оешмасына таратылачак. Әлегә вакцина бик аз. Шуңа күрә беренче итеп вирус йоктыру куркынычы зур булган оешмаларда эшләүчеләргә кадалачак. Табиблар, укытучылар, социаль һәм транспорт хезмәткәрләре. Вакцинация на первом этапе будет осуществляться по спискам. Вакциналаштыру исемлек буенча алып барылачак. Аны шул оешмалар төзеп сыраханәгә тапшыра. Бер флаконда 5 доза, ачканнан соң алар 2 сәгать кенә саклана. Шул вакыт эчендә ясап өлгермисең икән, вакцинаны юк итәргә туры килә. Татарстанның баш эпидемиологы Спутник V вакцинасының башкалардан төп айырмасын билгеләп үтте. Представляет собой двухкомпонентную Спутник V ул 2 компонентлы ген инженерия вакцинасы. Нигезе 2 төрдәге аденовирус. Шуларга коронавирус инфекциясының антигеннары кушыла. Алар организмга кертелгәч, кешедә антитәнчекләр барлыкка килә. Иммунитет барлыкка килсен өчен аны 21 көн аралыгы белән 2 мәртәбә кадатырга кирәк. Бер тапкыр ясап, ниндидер сәбәп аркасында ясатмый калдың икән, файдасы булмаячак. На первом этапе, беренче этапта 1000 доза килгәч, бу вакцина ясалачак, беренче кешеләр тикшереләчәк. Алар коронавирус яисә аңа охшаш симптомнары булган авыру белән аралашкан икән, ПЦР анализы алына. Моннан тыш вакцина ясау алдыннан антитәнчекләргә тест ясала. Алар табылса, вакцина ясап булмый. Хроник авырулар көчәйгән булса, иммунитетны какшаткан препаратлар кулланылса да, Спутник V вакцинасын ясауны кичектереп торырга туры киләчәк. Следующим противопоказанием к вакцинации является 60 яшьтән өлкәнрәкләргә вакцина ясалмый, әлегә рөхсәт юк. Шулай ук аллергиясе булган кешеләргә дә аллергия Спутник V вакцинасының беренче компонентына килеп чыкса, икенче компоненты ясалмаячак. Вакцина ясаганнан соң 21 көн дәвамында иммунитетны какшата торган препаратлар кулланырга ярамый. 3 көн алдан спиртлы эчемлекләр эчү тыела. Вакцина алучыларга коронавирус ким дигәндә 1-2 ел куркыныч булмаячак дип фаразлыйлар. Айгөл Бәдретдинова, Салават Мөхәммәдуллин, Марат Зайдуллин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Казанның Белинский урамы 12-нче йортта узган атна ахырында килеп чыккан янгын 15 гаиләне вакытлыча торыр урынсыз калдыра. Төбә янып бетә, ут газ юк, башка фатирларына су баскан. Бүгенгә кадәр әлеге гаиләләрне райондагы кунакханәләрнең берсенә урнаштырып торалар. Хәзер анда туру вакыты да чыга инде. Кайберләре үз йортларына кайта да башлады. Күпчелеге бу йортны хәзер авария хәлендә дип танырга кирәк дип саный. Тулырак Руслан Хөснетдинов. Белинский урамында килеп чыккан янгында күпме зыян килгәнен тышкы яктан гына карап, төгәл әйтү кыен. Әмма эшкә узганнан соң бөтенләй башка вазгыять. 60-70 см полностью потолок юк. Алина Әхмәрова фатирындагы түшәм урынына хәзер тишекләр генә калган. Әле бүген дә идән, түшәм юеш. 80 фатирның 15-нә шактый зыян килә. Өстәге квартира 71 квартира янган. Аны когда тушили, получается, безгә су аккан. Янгын 5 декабрь төнендә 3-нче каттагы фатирдан чыга. Әлеге бүлмәдә беркем дә яшәмәгән. Беренче фаразлар буенча ут кыска ялганыш аркасында башлана. Көндез дә ут берничә тапкыр сүнеп алган була. Бөтен йортны төтен каплауга халыкның күпчелеге бер нәрсәсез урамга йөгереп чыга. 33 кешене вакытлыча кунакханәгә урнаштыралар. Безнең домны аварийный дип танымыйлар. Бу ветхое жилье, ну, үзегез күргәнсездер инде, монда яшәргә бик авыр. Һәм без телибез, чтобы безнең домны аварийный дип таныдылар. Но пока моны эшләргә җыенмыйлар. 73 ел элек төзелгән йортта 2008 елда гына капиталь ремонт ясыйлар. Биредә яшәүчеләр әйтүенчә, аны күптән авария хәлендә дип танырлык. Идәнгә басарга куркыныч, электр шыбыклары тузган, түшәм дә ишеләдиләр. Шанабыз инде. Нидә икенче елга Алла берсә, менә квартиралар биреп инде, аларга да рәхәтләнеп, куанып, шатланып яшәргә язсын. Мин
әйтмәкче идем глава администрацияга, бу районга ярдәм итәргә, чөнки безнең бу үй в аварийном состоянии, ветхое, бары жер юк. Йортны аварий хәлендә дип тану өчен ул 70%-ка тузган булырга тиеш. Казанның авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнары хакимияте халык экспертиза ясауны сорап, бер тапкырда мөрәҗәгать итмәде дип белдерә. Әлеге йорт канун буенча авария хәлендә дип танылмады. Моның өчен халыктан йортның торышын тикшерүне сорап мөрәҗәгатьләр килергә тиеш. Гадәттән тыш хәл килеп чыкканчыга кадәр андый сорау белән килмәделәр. Зыян күрүчеләргә ярдәм булачак. Моның өчен социаль яклау бүлегенә барырга кирәк. Һәр гаиләгә зыян күләменә карап 30 меңнән 40 мең сумга кадәр акча каралган. Кичә шулай ук янгын булган урында Казан башкарма комитеты җитәкчесе Рөстәм Гафаров килде. Хәзер коридорга каравылчы куелган, йортка җылылык бирелә, кайбер фатирларга ут ялганган. Берничә гаилә өйләренә кире кайткан, башкаларга тулай торакка күчәргә тәкъдим итәләр. Подрядчы оешма янгын булган йортта түбәне тулысынча алыштырачак, чырманын да төзекләндерәчәкләр. Шулай һәр фатирга кереп күпме зарар килүе турында мәгълүмат туплыйлар. Бер вакытны без аларны куллана бирәбез, бер вакыт бездә була. Шул аннан соң без аларга инде шул ремонт ясаячакбыз квартирларына инде. Хәзер биредә яшәүчеләр йортны тузган дип тану өчен дәүләт торак инспекциясенә мөрәҗәгать итмәкче. Халыкның күпчелеге куркыныч торакта яшәгәнче, яңасында социаль ипотека алырга да риза. Руслан Хусайнов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз, номеры 89874-200101. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Мәктәп укучылары нәрсә ашарга икәнне үзләре сайлый алачак. Ашату системасын камилләштерү өчен киләсе елдан аларга шундый мөмкинлек бирелә. Әлегә ул Казанда гына тормышка ашырылачак. Укучыларны ашату системасына үзгәреш кирәклеген ата-аналарның мөрәҗәгатьләре генә түгел, тикшерүләр дә раслый. Бер мәктәптә мәсәлән аш-су осталары битлексез, икенчесендә тиешле җиһазлар эшләми. Шул ук вакытта бездә Россиянең башка төбәкләре үрнәк ала торган уку йортлары да бар бит. Бу хакта Казанда узган киңәшмәдә дә сөйләштеләр. Ашаган белмәй тураган белә. Залда бүген ничек турауны белүчеләр, Казанның мәктәп директорлары. Бүген алар башкала мэры белән очрашып, балаларны кайнар ризык белән тәэмин итү турында сөйләште. Как и любая система. Теләсә нинди система, теләсә нинди механизмны тәртипкә китергә, вакытында төзекләндереп торырга кирәк булган кебек, бушлай ашата башлау, безгә дә ашату системасын оештыру өчен яңадан карарга булган кимчелекләрне бетерергә мөмкинлек бирде. Кайдадыр җиһазлар иске, кайдадыр алар җитмәгән, әмма иң еш яңгыраган дәгъва балаларга бушлай бирелә торган кайнар ашның салкын булуы. Беренчедән ул ризыкның сыйфаты, икенчедән ул ризыкның тәме дип әйтик инде. Ризыкның тәме ул һичшиксез бер балага ошарга мөмкин, икенче балага ошамаска мөмкин, ләкин инде ризыкның сыйфаты һичшиксез югары булырга тиеш. Шуңа әти-әниләрне ярдәмгә чакырырга булганнар. 3нче чирекнең 1нче көненнән үк алар мәктәп ашханәләрендә кизү тора алачак. Тик бүгенге сөйләшүдә генә алар ни өчендер юк иде. Без әти-әниләрне мәктәпләргә чакырабыз һәм инде аларга безнең әзерләгән балаларга әзерләгән ризыкларны тәкъдим итәбез. Татарстанда бушлай кайнар ризык белән тәэмин ителүче балаларның 3тән бире Казанга туры килә. Башкалада бүген шундый 70 меңгә якын малай кыз бар. Катгый санитар таләпләр һәм әлеге балаларны бушлай ашату бер-берсенә каршы килмәсен өчен мәктәпләргә үзгәрүчән графика күчергә туры килә. Кайбер мәктәпләрнең бу эштә үз ысуллары бар. 146-нчы лицейда мисал өчен мәктәп рестораны эшли. У меня школа, которая построена 30 лет назад. Безнең мәктәп 30 ел элек төзелгән. Ашхана залы зур булса да элеккегечә иде. Мин үзем белемем буенча физик, шуңа ризык таратуның 2 линиясын булдырасы килде. Төшемдә күрдем. Шуннан әлеге системада эшли башладык. Кайнар ашны балаларны ашату, аларга аңлату өстендә, менә шушы пропаганда дибез инде. Аның өстендә зур эш алып барыла. Мәсәлән, менә без декабрь аенда ДКД башладык. Балалар дөрес ашау нәрсә ул? Бүгенге киңәшмәнең максаты да үзара сөйләшеп, уңай үрнәкләр нигезендә эшли башлау. Бу ничек ярдәм итәр, алдагы ел күрсәтер. Рания Абдрахманов, Алмаз Зыяддинов, Яңа Гасыр каналы. Мәскәү-Казан тиз йөрүшле автомагистральның Идел елгасы аша күпер төзеләчәк урынында инженер геологик эзләнүләр башланды. Җир катламын өйрәнәләр, хәзер монда геологлар эшли. Соңыннан туфракны да тикшерәчәкләр, субай кагылып, аның буенча тәҗрибәләр үтәчәк. Шуннан соңына нәтиҗә ясала, субайны нинди туфракка һәм нинди калынлыкка кагарга. Бу эшләрне киләсе елның мартына төгәлләргә дә җыйналар. Эзләнү урынында даими экологик күзәтү алып барыла ди проектлаучы оешма вәкиле. Күпернең 28 терәге булачак билгеле. Төзү технологиясына килгәндә исә әлегә төрле вариантлар карала.
Необходимо проводить эти работы по изысканию в зимний период. Безгә бу урында тикшерүне кышын алып барасы. Соңрак монда билгеле бер материаллар китерергә кирәк булачак. Әмма моның өчен безгә суның ачык булуы кирәк. Шуңа безне ваттык. Биредә бозга чыгучыларның куркынычсызлыгын тәэмин итү эшләре оештырыла. Даими патруль булачак. Ноябрь айында Түбән Камада 1 тонна ярым иске автомобиль аккумуляторлары җыйганнар. Куркыныч булып саналган шундый калдык батареяларны махсус кабул итү пунктына тапшырырга мөмкин. Түбән Камада экосфера проекты октябрь ахырыннан бирле эшли башлады. Ул әлегә Татарстанда бердән-бер шундый җыю урыны. Республикада ел саен 350 мең дәне аккумулятор искереп эштән чыга. Кабул итү пунктларын берничә җирдә булдыру тәкъдимен президент хуплаган иде. Заманында Болгария пассажирларын коткаручы Роман Лизалин Казансу елгасы буйлап судынлар йөрүне тургызырга тели. Бу максат тормышка ашырылыр микән соң? Реальное время сайтында укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Шаян ТВ'да 2 еллык юбилей. Бәйрәм концертыннан Айгөл Бәдретдинова репортажы. Болоннарда болоннар. Бигрәк тә инде төнлә белән барганда юлга чыгалар. Аксубай районы болоннары кышны ничек кичерә? Бу хакта тулырак Илгиз Шәкүров. Бүген Рөстәм Миңнеханов 2022 елда Казанда узарга тиешле халыкара махсус олимпиаданы оештыру мәсьәләләре буенча киңәшмәдә катнашты. Ул акыл үсеше ягыннан үзенчәлекле кешеләр арасында 1968 елдан бирле үткәрелә. Моңарчы Америка Кушма Штатларында гына узган 2 елдан безнең ил кабул итә. Кышкы спортның 7 төре буенча ярышлар, 108 илдән 2000 спортчы, 3000 волонтер. Рөстәм Миңнеханов үз Инстаграмында бу спорттан да зур чара дип яза. Без преувеличения мы являемся одним из лидеров в стране по количеству и качеству спортивных объектов. Казань – город, способный принимать самые крупные соревнования международного формата. И вся страна Российской Федерации будет болеть за всех спортсменов. Авыр елның иң яхшы җитәкчеләре. Бүген премьер Алексей Песошин ел җитәкчесе конкурсы комиссиясе утырышын уздырды. Конкурста быел 7 номинация, анда 120 предприятие директоры катнашачак. Бүгенге утырыштан соң премиягә номинантларның 82гә калуы билгеле булды. Алар җитештерүдә иң югары күрсәткечләргә ирешкән завод, фабрика директорлары. Хәзер комиссиягә лауреатларны ачыклыйсы гына кала. Татарстан президент аппараты ТАССРның халык артисты Рафаэль Ильясовның туганнары кайгысын уртаклашты. Татар мәдәнияте хазинәсенең традицияләрен саклау һәм баетуга үзеннән зур өлеш керткән улуг артист арабыздан мәңгегә китте дип язган аппарат җитәкчесе Әзгат Сәфәров. Халкыбызның яраткан җырчысы Рафаэль Ильясовны бүген соңгы юлга озаттылар. Аңа 81 яшь иде. Ул йөзләгән җыр башкарган шәхес, алар арасында моңарчы таныш булмаганнар да байтак. Ул аларны зур сәхнәгә алып чыгып, халкыбызга да таныта. Рафаэль Ильясов турында якыннары, хезмәттәшләре истәлекләре Валия Хайрединова материалында. Рафаэль Ильясов үзенең кабатланмас аңагына хас башкаруы белән Галия Бануны җырлый. Тембрында, вокаль мөмкинлекләрендә беркем белән дә бутай алмассың. Халык артистының усталыгын аны соңгы юлга озатканда тагын бер кат искә алдылар. Мин ышанып та бетерә алмыйм үземә, чөнки бу информацияны мин кичен алдым. Безнең инде ул чын чүпрәлебезнең Улы кеше, хөрмәтле кеше Рафаэль абый дип кенә әйтә идек инде. Радиода эшләп, бик күп алтын фондлар эшләде, Татарстан радиосында эшләде. Һәм үзенең дә алтын фондта бер теге халкыбызның җырланмаган җәүһәр җырлары бар. Аның менә алтын фондка кирип калган. Һәм ул татар милләтенә үзенең армый таралмый хезмәт иткән легендар җырчыбыз. Тумышы белән ул Чүпрәле районыннан сәнгатькә булган мәхәббәте аны Казанга музыка училищесына китергән. Аннан соң консерваторияның оркестр факультетын тамамлый. Тавышы төрле сәхнәләрдән яңгырый. Пермь опера һәм балет театр оркестрына кушылып та җырлый ул. Ярты гасырдан артык гомерен Татарстан радиосына багышлый. Бүген Рафаэль Ильясов туплаган фондта 50 мең җыр бар.
Аның гаҗәеп моңлы җырлары безнең үзәккә үтәдер, йөрәккә үтәдер. Андый җырчылар аз. Менә шулай итеп моңлы, тирән итеп татар җырын, татар йөрәген сәхнәгә чыгару бу бик талантлы кешегә генә ия. Әлбәттә, ул яшьләргә үзенең мирасын калдырды. Ул бик ачык кеше иде, яшьләр белән әйбәт мөгамәләдә иде. Соңгы көнгә кадәр ул радиобыз белән имтихан югалтмады. Ул бик bizani хөрмәт итәбез, чөнки ул үзе хезмәт сөючән кеше иде. Әлеге интервьюны ул 1 ел элек бирде. Республика каршындагы казанышлары өчен орден белән бүләкләнгән көнне. Ömrüm boyu indi 50 түгел, 60 ел эшләдем бугай шушы бидәйне. Җырчылар белән, композиторлар белән. Мәрхүмне башкаланың мөселман зиратында җирләделәр. Алия Хайретдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Барлык татар дөньясына Шаян ТВ аваз салганга 2 ел булды. Бу минутларда Казан сәнгать институтында әлеге бәйрәмгә багышланган зур концертта бара. Аны YouTube каналы һәм Instagram аша меңләгән тамашачы карый ала. 2 ел эчендә Шаян ТВ каналы татар балаларын туган телдә сөйләшергә өйрәтүче, өйдә экран каршында сөйләм мөхите булдыручы һәм милләтебез традицияләрендә тәрбия бирүче үзенчәлекле бер мәйданга үрелде. Балачакка алып кайтучы тантанадан Айгөл Бәдретдинова. Сәйлән музыкаль фестивале һәм балачак җыры конкурсы лауреатлары. Алар шундый кечкенә, әмма инде йолдызлар һәм иң мөһиме татар телендә җырлыйлар. Нәкъ 2 ел элек Шаян ТВ балалар телеканалы Татарстан президенты ярдәме белән беренче тапкыр эфирга чыкты. Әлеге вакыт эчендә аның аша меңләгән бала уза. Татар телендә сөйләргә, җырларга, фикерләргә өйрәнәләр. Республикада телне саклау мәсьәләләрен күтәргәндә бу аеруча да урынлы гамәл иде ди бүген юбилей концертына килгән кунаклар. Милләтебез балаларының киләчәге өчен, телебезнең киләчәге өчен, милли традицияларыбызны сакланыш өчен безгә бу телевидение бик кирәк булган. Әгәр дә ул булмаган булса, без аның никадәр бу әһәмиятле икәнен танып та бетермәгән булыр идек. Президентыбызга бик зур рәхмәт. Безнең Татарстан Яңа Гасыр телекомпаниясына. Кичәгенә сыманайым, бәхәсләшеп биргәннәр. Нинди булырга тиеш балалар телевидениесе, ничек эшләргә тиеш, нинди программалар булырга тиеш. Менә инде 2 елда узып китте инде. Үсеп килә торган балаларның яраткан телевидениесе булып тора. Шаян теле ул татар теленең сакчысы. Чөнки монда төп табигый татар теле үстерергә һәм һәр вакыт яңа поколениялар килеп өйрәнергә тиешләр. Эшләгән җирләрендә барсы да телевидениедә эшләмәсләр. Кайсы укытучы булып китәчәк, кайсы җитәкчесе булып китәчәк. Но ул татар телен беләчәк һәм татар рухын аңлаячак. Сүзләрен кабатладыңмы инде Зәлия? Ничек башлаган? Кабатлыйм хәзер. Эзләреннән күреп табам. Күзләре яна, иҗатлары гөрли. Бүген зур сәхнәдә чыгыш ясау нәниләр өчен горурлык. Күбесе инде Шаян ТВ каналының алыштыргысыз хезмәткәрләре. Анда бик кызыклы әйберләр уйлап табалар, кызыклы темалардан һәм кызыклы мультиклар. Шаян ТВ юбилейына кайнар хитлар, яңа язылган җырлар һәм аларга төшерелгән клиплар. Балаларга сәхнәдә танылган эстрада йолдызлары да ярдәмгә килә, бергә дуэт итеп җырладылар. Яңа сәнгать тормышы башлана. Һәм әлбәттә безнең киләчәгебез бик матур. Менә шундый балалар үстереп, шундый матур җырлар, конкурсларда катнашып, концертлар куеп, безнең киләчәгебез бик матур. Безнең каналда балалар үзләре хуҗа, алар турдан-туры тапшыруларны әзерләүдә катнашалар һәм әлбәттә инде киләчәктә дә үзләрен татар милләте икән, каян чыкканнарын беләләр, үзләренең нәрсә эшләгәннәрен аңлап эшлиләр. Планда әле яңа тапшырулар, сәләтле балалар һәм милли үзаңлы киләчәк буын тәрбияләү, ә бүген нәниләр алкышларга күмелә. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Республикада әле 14 декабрьгә кадәр бик салкын булачак. Синоптиклар хәбәр итүенчә, төнлә температура -20-25 градус тәшкил итә. Кайбер районнарда 28-гә кадәр төшәргә мөмкин. Мондый һава торышы Россиянең Европа өлешен атна башында ук биләп алган көчле антициклон белән бәйле. Коткаручылар җылыткычларны саклык белән кулланырга, урамга исә туңмаслык итеп киенеп чыгарга киңәш итә. Татарстан урманнарында яшәүче буланнар кышның зәмхәрир салкыннарын ничек кичерә, моны белү өчен безнең иҗат төркеме бүген биләрдәге тыюлыкка да юл тотты. Хәзер буланнарны республиканың 12 районында очратырга мөмкин. Аларның саны 200-дан артып китә. Илгиша Күрү буланнарның безнең климатка яраклашуы турында сөйләр.
Это отрубь. Специально здесь кукуруза, ячмень. Юрий Исаев мараларны каршы алырга әзерләнә. Буланнар бу тыюлыкта урманга, ягъни иреккә чыгып киткәнче яшәгән. Җәен яшел үлән белән туклансалар, кышын ризык табу авыррак. Шуңа күрә өстәмә ашаталар. Здесь так подкармливаем, так периодически поддерживаем. Алар безнең җирләрдән еракка китмәсен һәм аш булмасын өчен шулай ашатып торабыз. Көнгә ярты кило арпа, кукуруз, көрпәне кушып ясаган ризык ашыйлар. Биредә маралар гына тукланып калмый, ризык артыннан урманның башка җанварлары да килә. Менә аларның берсе. Тиеннәр бездә һәр вакыт күп булды. Ә менә мараллар 7 ел элек кенә барлыкка килде. Ул вакытта Аксубай районында иреккә 14 булан җибәрелсә, хәзер аларның баш саны 27-гә җиткән. Аларны Татарстанга алып кайтып үрчетү Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме була. У нас по республике. Президент программасы буенча Татарстан урманнарына 70 баш марал җибәрелде. Хәзер аларның гомуми саны 200-дән артып китә. Буланнарны республиканың 12 районында очратырга мөмкин. Алтайдан кайтартылган буланнар Татарстан табигатына тиз яраклашкан. Кабаннар да үз иткән аларны якын тирәдәге авыл халкы да сокланып күзәтә. Бигрәк тә инде төнлә белән барганда юлга чыгалар, юл аша чыгып чыгалар алар. Заметно их уже то там, то здесь. Күргән, ирем күргәне бар. Буланнар бик матур дип әйтте улалар. Әлегә маралларны аулау тыела, әмма аларның саны 5000-гә җиткәч рөхсәт бирергә мөмкиннәр. Киләсе елда тагын 30 марал белән 50 баш буланны республика урманнарына җибәрәчәкләр. Аксубай районыннан Илгиз Шәкүров, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә бар якларында исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Аш бүлмәсенең 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда алмашынучан булытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Республикабызда антициклон тәэсире көчле, шуңа күрә һава шартлары үзгәрми диярлек. Җил көнчыгыштан көньяк көнчыгышка юнәлешен үзгәртүчән. Төнлә кайбер районнарда -29 градус, төньяк көнчыгышта көндез 15 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста төштән соң бераз болытлар күренгәлиячәк. 15 градуска кадәр суык. Алда көннәрдә циклон тәэсирендә һава шартлары үзгәрә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы һава, көнчыгыштан талган җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә иртәнге аяз һаваны болытлы көн алыштыра. Явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы һава, температура 14 градус. Декабрь аеның бу көннәрендә иң озын төннәр хөкем сөрә. Шулай да күңел яктылыгын югалтмасак иде. Доктор Оз федераль җилдәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Доктор Ост медицина үзәгенә нигез салучы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургиялар аша дәвалануны киңәш итмибез. Авыртуны бетереп, какшаган буынны артрозның соңгы стадиясендә некроз вакытында да торгызырга мөмкин. Операция һәм протез урынына бары тик бер укол. Хәзер үк доктор Ост медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Казанда алмашынучан болытлы һава көтелә. 14 градуска кадәр суык. Төньяк көнчыгыштан талгын җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.